Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Проектларын тормышка ашырып, грант тотканнар 3.01 йортында яшәүчеләрнең ишек ауларын хәзер яңа балалар мәйданчыклары бизи. Пиротехник эшләнмәләрне сату башланды. Аларны ничек сайларга һәм кайда кулланырга була? 6-нчы шифаханәнең гериатрия кабинеты шәһәрдә иң яхшысы дип табылды. Белгечләр белән хәбәрчебез очрашты. Грант тотып 3.01 йортында яшәүчеләр үз проектларын тормышка ашырган. Хәзер аларның ишегалларын өр-яңа балалар мәйданчыклары бизи. Актив Максатчан иҗтимагый үзәре рәисе белән хәбәрчебез очрашты. Владимир Цон территориаль иҗтимагый үзәре рәисе булып 2016 елдан бирле эшли. 3 ел вакыт эчендә микрорайон зур үзгәрешләр кичерде ди бирдә яшәүчеләр. 135 мең сум күләмендәге грант акчасына алар 1.13 һәм 1.14 йортлар арасындагы ишек алдын төзекләндерде. На эти деньги мы построили вот эту вот детскую площадку. Она получилась не только для дома 1.13 и 1.14 многоэтажная. У нас 11 элементов, центральные фигуры, качельки тут разные, там песочница красивая. А раньше была вот такая старая песочница. Очень рады, да, потому что выйдешь с детьми, негде было играть. А сейчас вот смотрите, какие горки там, дети там прям вот куражатся, это им не оторвать. Чираттагы проект 3.01 йорты каршысындагы сквер, аны төзекләндерүгә 608 мең сум күләмендә грант тотуга ирешкәннәр. Тәртипсез урнашкан балалар майданчыгы урынына хәзер бирдә чын күңел ачу комплексы. Здесь, значит, 25 элементов мы это все. Вот скамеечки. Ну, все, во-первых, дорожки сделали вначале. Сделали дорожки. Аллейка, как бы вот эта вот центральная дорожка, большая, широкая. Киләсе елга активистлар беренче комплекста урнашкан спорт майданчыгын төзекләндергә ниятли. Ул инде күптән авария хәлендә. Әмма грант акчалары җитмәскә мөмкин. Шуңа күрә Владимир Цоун иганәчеләр эзләүшен башлап җибәрергә уйлый. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. 20 декабрьдән 8 гыйнварга кадәр Татарстан территориясына янгынга каршы махсус режим урнаштырылачак. Бу күпләп пиротехник эшләнмәләр сатыла башлау белән бәйле. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре әлеге сәүдә нокталарына рейдлар оештырачак. Шартлаткыч товарларны дөрес кулланмау еш кына күңелсезлекләр китереп чыгара. Пиротехник эшләнмәләрне сатып алу кагыйдәләре һәм куркынычсызлык таләпләре хакында алдагы сюжетта. Как-то по партиям разбирается, то есть они сертификацию проходят. И то есть смотрим по изделию. Владимир Тришневский пиротехника сату белән 10 ел шөгыльләнә. Әйтүенчә, аның сәүдә ноктасына тикшерү белән ел саен киләләр. Сатып алучы таләбе буенча сатучы пиротехниканың төзеклеген, яраклылык срогын раслаучы документларны бирергә тиеш. Моннан тыш һәр сатучының янгын минимум буенча уку узганлыгы турында таныклыгы булырга тиеш. Кибетнең янгын сүндерүче аралары, төтен датчиклары һәм сигнализация белән җиһазландырылган булуы да зарур. Кто долго на рынке, то есть стоит, то есть к нам человек пришел с чеком, то есть у нас купил. Мы объясняем ему, что если салют в течение 10 минут, ну то есть вы подожгли, в течение 10 он не поджегся, не сработал, к нему вообще 10 минут, 15 вообще не подходим. Мы его смотрим, почему, то есть от чего и как. Или возвращаем денежку, если покупатель требует как бы возврат денег, или, соответственно, мы ему меняем товар. Пиротехник эшләнмәләр сатып алуга җитди якын килергә кирәк. Яраклылык вакыты чыккан, төзексез булган фейерверкалардан файдаланырга ярамый. Инструкцияны игътибар белән укырга кирәк. Пиротехник эшләнмәләрнең уч төбендә шартлау очраклары да аз түгел ди белгечләр. 20 декабрьдән 8 гыйнварга кадәр Татарстан Республикасы Министрлар Кабинеты карары белән республикада янгынга каршы махсус режим урнаштырылачак. Запуск пиротехнических изделий вне данных площадок, специально выделенных, значит, является уже нарушением требований пожарной безопасности. Также запрещено запускать пиротехнические изделия ближе 50 метров от жилых зданий, от, значит, автомобильных дорог, от предприятий, промышленных предприятий. Данная площадка, значит, в Автозаводском районе находится в районе Парка Победы. Она ограждена специальным ограждением, имеет аншлаг, информационный стенд, обеспечена первичными средствами пожаротушения. Шулай ук Үзәк районында шәһәр пляжы территориясендә һәм Комсомол районындагы төзүчеләр стадион артында фейерверклар җибәргә рөхсәт ителә. Әлеге мәйданчыклар ут сүндерү җайланмалары һәм аншлаглар белән җиһазландырырга тиеш. Янгын куркынычсызлыгы таләпләрен бузган өчен 4000 сумга кадәр штраф каралган. Пиротехник эшләнмәләрне сату нукталарын гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре тикшерәчәк. Эльвина Андрова, Ленар Султанов, Яңалыклар.
Татарстанда ең яхшы гериатрия кабинеты исеменә бәйге узды. Ул өлкән буын төбәк-ара проектыны демография һәм сәламәтлек саклау милли проектларын тормышка ашыру кысаларында үткәрелде. Белгечләр эш шартларын, системасын һәм нәтиҗәләрен бәяләделәр. Шәһәрнең кайсы гериатрия кабинеты ең яхшысы дип табылды? Хәбәрчебез Эльвина Андрова сөйләячәк. 6-нчы сонлы шифаханәгә Лениногорск, Актаныш, Әлмәт, Баулы, Зәй медицина оешмаларының баш табиблары, сәламәтлек саклау министрлыгы вәкилләре, шулай ук шәһәр советы депутатлары җыелды. Алар тәҗрибә алмаштылары һәм гериатрия кабинетларының уңай һәм тискәре яклары турында фикер алышты. Бәйгенең шәһәр этабында иң яхшы гериатрия кабинеты дип 6-нчы шифаханәнеке табылды. Государственный совет рассматривает создание и работу, эффективность работы гериатрической службы как свое основное целевое направление, одно из главных направлений в части подготовки к 75-летию Победы. Хәзерге вакытта Чаллының 5 медицина оешмасында 2-нче, 3-нче, 6-нчы, 7-нче шифаханәләрендә һәм сугыш ветераннары госпиталендә гериатрия кабинетлары бар. Уңайлылык булдыруга зур игътибар бирелгән, чөнки өлкән яшьтәгеләр бирегә психологик ярдәм сорап та килә. Кабинет янына су белән кулер һәм тыныч музыка белән аудиосистема урнаштырылган. Гериатрия ул медицина олы яшьтәге кешеләрнең авыру үзенчәлекләрен өйрәнү һәм аларны дәвалау белән шөгыльләнүнең бер бүлеге булып тора. Кешенең картаю билгеләренең берсенә күзнең начар күрүе, колакның начар ишетүе, баш әйләнү, ялгызлык, йокы, начар йоклау, акыл зәгыйфлеге, төрле психический үзгәрешләр һәм депрессия керә. Зөһрә Җиһаншина 1 июльдән бирле табиб-гериатр булып эшли. Шушы кыска вакыт эчендә ул 100-гә якын кешене кабул иткән. Аларның 21-дә картлык астениясе, ягъни организмның яшь үзгәрешләре белән бәйле авырулары ачыкланган. Хәзер бу пациентлар дәвалану уза. Белгечләр белдергәнчә, эшнең нәтиҗәләрен тиз арада күрү кыен, ярты ел булса да узарга тиеш. Белгечләр 60 яшьтән өлкәнрәкләргә ел саен диспансеризация үтәргә киңәш итә. Терапевт гериатрга юллама биргән очракта һичшиксез белгечкә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Эльвина Андрова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Чаллыда яңа ел казы ярминкәләре оештырылачак. Алар 14-15 һәм 21-22 декабрьләрдә төзүчеләр стадионы каршында һәм ипподром мәйданында узачак. Шәһәрдәшләр өчен каз, үрдәк, күркә, тавык һәм башка продукция тәкъдим ителәчәк. Ярминкәләрнең эш вакыты иртәнге 8-дән көндезге 3-кә кадәр. Чаллыда Иваново туқымалары, Ивановский текстиль ярминкәсе үз эшен дәвам итә. Анда товарларның киң ассортименты тәкъдим ителгән. Уңайлы өс киемнәре, урын җир комплектлары, мендәр юрганнар һәм башкалар. Бу хакта алдагы сюжетыбыз. Иваново туқымалары ярминкәсе шәһәрдә даими уза. Биредә 500-дән артык товар. Ыек башлардан алып, сарык һәм дөя йоннарыннан мендәр һәм юрганнарга кадәр. Одеяло есть как зимние варианты, так и демисезонные и облегченные варианты. Подушки, размеры есть как 70 на 70, 60 на 60, 50 на 70. Ярминкәдә хатын-кыз һәм ир-атлар өчен кием салым, сөлгеләр, урын җир әйберләре тәкъдим ителә. Әзер комплектларны гына түгел, монда мендәр һәм юрган тышларын аерым сатып алырга да мөмкин. Вязь у нас только 7 видов: поплин, перкаль, сатин, страйп сатин, на матрасники непромокайки, которые защищают ваш матрас от попадания любой жидкости. Мында постель бельелары бик әйбәт, эшсезләр, сөлгеләр эшсез, бик эше бик матур. Себе купили новую тунику, носки, а подружка 2 постельных набора купила. Иваново туқымалары ярминкәсе Тынычлык проспекты 49А адресы буенча Палитра сәүдә үзәгендә урнашкан. Ул 15 декабрьгә кадәр эшли. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина, сезнең белән сау булаш. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. 14 и 15 декабря в ТЦ «Семья» 24-й комплекс «Кировская обувная фабрика» принимает обувь на ремонт. Теплое, качественное термобелье. 14 декабря в Экспо Кама.